Яңадан әйтәсем килә татар киргизсә бер зур теләк. Мәскәү татар яшьләрен, значит, булар, значит, үзләренең канаты астына алсалар. Менә аларда, значит, мин бит инде 15 ел Мәскәүдә булдым. Менә анда шушук, значит, безнең Пензадан килгән, Мордовиядан килгән, шундагы, значит, ниләр инде бу. Без инде мишәрләр дип сөйләшәбез бит. Шуннан соң, значит, сергачлар бит инде, значит, монда Горький, Нижгар, Тамбовлар, Касыймнар, Рязаннар. Менә булындагы татарча белмибез, авый дип менә булар инде бик нитәләр. Анда инде булар белән эшләүче, значит, иптәш бар, Ямалиев дигән. Ну, Ямалиевка ярдәм кирәк моннан. Мин Тимур Шәрифшин әйтә торган сүзе бар егел. Сез менә бу татарлар мәсьәләсендә дә не шутите с Москвой, Москва есть Москва дип русчалап. Менә беренчесе тарих, татар көрәше. Икенчесе тел. Менә телне, менә шушы шаша Мәскәүдәге татар яшьләрне өйрәтергә мин сезне сорар идем. Менә безнең, значит, Марат Гөтүшевне мен тоже таныштырам. Марат Гөтүш хәзер килә ул. Безнең татар яшьләрен Мәскәүдәге, значит, татар телен белмәүләре белән ялалар. Бу, значит, хак. Безнең татардагы яшьләребез, значит, үзебезнең районнардагы яшьләребез белә. Üçüncüsü Borovka'da diyorlar. Evet, bunda значит, bizning tarixda, значит, dinde kirgan, başkası da kirgan. Dörtüncüsü fen. Beşincisi selamet yaşav ravuşu bilen şu kuraş. Spor, selamet yaşav, tatar, selamet yaşav ravuşu. Beşincisi, altıncısı milli hem ekologik turizm. Менә шушы алтау булса, бу көрәшкә дә зыян китерми, файда итә. Менә сезнең сорауга җавап. Татарской молодежи Москвы, значит, вот, не забывать своих корней. Общаться. И молодежи, значит, вот надо... Вот, Рустам Нургалиевич приезжает, встречается с молодежью, мы тоже, значит, вот, встречаемся с молодежью. Я бы, значит, вот, их приглашал в Татарстан. Татарские молодежи, значит, вот там независимо, значит, вот, как говорится, от вероисповедания. В Татарстане, значит, вот, пожалуйста, все религии есть. Вот, приехать, значит, вот, в Татарстан, значит, вот, пообщаться, как говорится, значит, вот, именно на базе, значит, вот, Татарстана, изучать, значит, вот, района, вот, туризм, вот, пусть приезжают, значит, вот, в гости в Татарстан, пусть общаются, вот, мое вот, пожелание. Тукай это для нас, для меня, как говорится, значит, вот, оно намного, значит, больше, чем Пушкин. Это наш, значит, вот, и Пушкин, и мыслитель, и просветитель, и на все темы у него, значит, есть стихи. И для детей, значит, вот, и для, значит, взрослых, и про религии, и про политику, значит, вот. Эй, сабыйлар, эшләгесез, иң мөхәттәс нәрсә эш. Эш агачы һәр вакыт бик юмарт китерер җимеш. Һич сине куркытмасыннар, шүрәле һәм җен убыр, барчасы юктыр аларның, булганы юктыр гомер. Избывается моя мечта, то, что, значит, мы сейчас начали дружить, значит, вот, с азиатскими странами, да, и, значит, вот, особенно Китаем. Так, нам дальше дружить надо, значит, вот, моя мечта есть с Японией. Нам, значит, вот, особо, в моем понятии, старые бабушки Европа не нужна. У них все ресурсы, значит, вот, уже исчерпаны, можно сказать. Вот, перспектива у нас в Евразии. Оно у меня в книге написано. Наше будущее Евразия. Наша общая родина Евразия. Не читайте мою книгу.